Яшьтән соң бәхетле гаилә корырга буламы? Менә мин күренекле композитор, җырчы Тәслимә ханым Низами һәм Иван дәдәйдә кунакта. Исәнмесез? Исәнмесез. Ничек хәлләрегез? Яхшы. Әйбәт кенә. Субханалла, менә мин сезгә карыйм да сокланам. Ә минем тапшыруга хат килде. Беләсезме нинди хат? 60 яшьтән соң бәхетле гаилә корып булмый. Картлык белән килешергә кирәк. Гаилә корырга кирәк түгел, балалар белән мәш килеп, оныклар белән мәш килеп яшәргә кирәк дип яза Чаллыдан Вакиф апа. Менә сез моның белән килешәсезме? Юк. Юк. Килешмәйбез. Сетендерәк бар әле зрәк. Журналистлар сезне аптыратып бетерде инде. Мәхәббәт тарихын сорыйлар сездән. Минем тыңлаучыларыма да үзегезнең мәхәббәт тарихыгызны сөйләгез әле. Бәрәңгедә? Ничек таныштыгыз? Студент вакытларында. Бәрәңге басуында. Колхозда. Ничә яшь иде сезгә ул вакытта? Ой, 18 яшьләр, самый матур чаклар. Сез студент вакытта танышкан идегез. Әйе, теге стройотрядлар бар иде. Алай йөрмәдән ул башта безнең бәрәңгене ташыды. Алар 4 кыз бер бүлмәдән Буразнада тракторна бәрәңге җыябыз колхозда инде. Студентлар бит. Камтамагында. Әйе. Иван җигрә ташый, капчыклап та ташый, безнең аяк чалып җыгабыз. Кайсы институтта укыйдыгыз? Мин университетта инде, журналистикада укыйбыз бит инде, журналист студентлар. Булар училищедан килделәр. Шунда инде көләбез инде балайлардан. Бу безнең яннан китми. Аларның бөтен группаларында кызлар гына 3-4 малай. Безнең җегетләр кызлар юк инде. Без инде булар бәрәңге шүрләр. Без теге техникага ташып торабыз инде бәрәңгеләрне. Шунда мәхәббәт башланды. Әйе, бәрәңге ашатмаса башламыйдыр инде. Бәрәңге ашатты ул безгә битләр капкара, куллар капкара бәрәңге ашыйбыз. Бу безгә янган бәрәңге. Янган бәрәңгеләр китереп ашата. Ушакта пешкән бәрәңге. Беренче мәхәббәт булган шулаймы? Әйе, кара борыннар белән шуннан башлаган инде ул беренче мәхәббәт. Нигә бергә булмадыгыз? Нигә аерылыштыгыз ул вакытта? Мин армиягә калдым. Армиягә азаттым да. Андар ул миңа көнләшеп хатлар язды да, бик каты яздың инде. Шундан мин әйтәм, бу әле җөрмән кие, әйтәм, бер гынахсыз ки мине шундый сүзләр әйткәч, әйтәм, бу нәрсә була тора бара дидем дә чыктым. Әле ярый чыккан дип кайчагында. Беләсеңме ни өчен? Без яратышып кавышкан булсак, бер-беребезне көнләшеп ябәреп бетергән булырык. Алла сакласын. Ничә елдан соң сез кавыштыгыз яңадан? Сез бит инде гаиләләрдә кырып торгансыз ничә ел силексез? Ул үз тормышы белән яшәгән инде, мин үз тормышым белән яшәгән. Үз юлымда йөргән, ул үз юлында йөргән. Ул Себердә йөргән, мин Татарстанда йөргән. Ул бит Татарстаннан кайтмыйм дигән, шулай бит. Үтеп китте. Әйе, минем аркада кайтмыйм дип ашу белән киткән инде ул Себергә. Иван дәдәй, сез беренче мәхәббәтегезне сагынып яшәдегезме Себер якларында? Кая, алдалама инде, сагынсаң кайткан булыр. Башта эзләп йөрдем әле. Гаилә кырдыгызмы Себердә? Армиядә 2 ел, аннары 1 ел эшләп, отпускка кайтып, әле Казан университеты багана төпләрендә күпме эзләп басып йөрдем. Тәсимәне. Өйләндегез ничә яшьтә? 25-тә. Башка татар кызына өйләндегезме? Сез Тәслимә ханым? Мин моның белән талаштым да чыктым инде кияүгә. 4 балагыз булдымы? 4 бала булды, әйе. Ирегез вафат булды ничә елдан соң?
Bizning 85'te meni ko'rdi endi. 85'te. Ой, 2005'te meni ko'rdi. Ничексең бер-берегезне эзләп таптыгыз? Ничек булды? İzlep tabu. Менә бу izlep taptı. Картайгач минем 13-нче елда үлде. Аңа чаклы инде мен тәсиләне тапкан идем. Мин бит тәсилә низами дип башыма да китермәдем. Аннары инде теге шул интернетлар башлангач инде 7-нче елда микән мен как будто университетта укыган булып, группадан эзләп табып, менә шулай тәсиләне Язышып киттегез? табып. Юк, әле шыпырт кына бер 5-6 ел карап утырдым. Аннары түзмәдем. Ничәнче елларны микән ул 12 әле Рәйсә исән иде. Ничектер шыпырт маңа мәче теге ни подарок җибәрдем. Нидер бәйрәмгә идеме, туган көненә соң. Туган көнгә. Аннары тәсимә Мин аны мәйтәм үлдем икән бу дигәнем, мәйтәм үлмәгән икән әле. Тәсимә белән языша башладык шыпырт кына. Yazışmadım. 2 yıl mı sana cevap bilmedim. Karab yattım. Anları son bir nişençi. Öyle 15. yılda gana, 13. yılda gana yaza başladım yana. Yaza başladı da meytem tırtırayla. Bu nişep yazam yana meytem. Tekşire başladım. 14'te iyi. Şundan sonra 2 yıl öyle cevap bilmedim. Simyasın bızmayım deyip. Sen Ivan'ı sağındın mı? Oy, men jülerlendim. Әйтәләр, син Иван дәдәгә багышлап 100-дән артык җыр язгансың, дөресме? 365 җыр яздым мин аңа. Минем җырларның күбесе шул мәхәббәткә, гел очрашуга. Мин башта язадырым, мин бәхетсез дибеме? Аннары соң мин тормышны бурдым икенче якка. Мин бәхетле дип яза башладым. Мин бәхетле, менә мин көтәм, менә мин очрашам, менә без очраштык, менә без кавыштык. Менә шул тема булды. Аннары финшуйлар ясап куйдым инде мин. Төрле ананда минем жар птицада утыра, бәхет кош утыра, кухняда угылда. Гел бәхетем бар, бәхет килә. Хәтта мин Арысланга да менә бу миңа туган көнгә балалар картина заказ белән ясаттылар име? Әнә күрәсең монда өстә кош очып килә. Әнә ул бәхет кошы. Ул бәхет кошы очып килә, ул Иван очып килә минем аңа. Менә шундый үземә гел направить иттем энергияны, үземә таба юнәлдердем мин бәхет энергиясе. Картлык якынлашса да дип әйтик, әйме? Яшьлек узса да бәхет киттегез. Бәхет буласына ышандыгыз. Ул беләсеңме, кешенең менә минем шундый нигә җиттем минеме? Минем яшь килми башлады, потому что ялгызлык ул кешене үтерә торган әйбер. Аннары мин менә гел аны гына уйладым, потому что җырлар минем менә не бит инде җылап тыңлар кешеләр яраталар, ул тик мәгънә калырга яратмый бит инде аны. Ул йөрәктән күз яшы белән булып та манҗырлар алар шундый сагыш булып та манҗырлар, алар шуңа матур. Хәзерге туганнардан менә теге күтәреп җибәрә торган җырлар, бәхет тулы җырлар. Безгә ни өчен кеше тартыла? Чөнки менә бәхет булган җирдә, бәхет мәхәббәт булган җирдә анда дөрестән дә бәхет нуры чәчелеп тора. Кеше шуннан энергетика алып китә. Безнең монда өйдән кеше өзелмәй бит. Безгә бик күп киләләр. Безгә авырсалар да киләләр, инде хәл юк. Настроение килеп китиме әле дип тә киләләр. Ямансу да килеп китәләр. Ямансу дип тә киләләр. Монша әмәдә кереп безнең монша мәхәббәт моншасы дибез инде без аны. Мәхәббәт моншасында юнып китегез әле, аннары шабып йөрерсез дип шулай итеп. Үткән атнаны атна буе. Атна буе яктык. Без менә без аннан нитми бездә теге авырлыкта күрмибез. Иван, сиңа җайсыздыр инде дип үзем рәхәтләнеп мин яратамын шигырга дип. Себерке җитмәй менә шуңа гына интегә. Языл апа уныштык сатып алып килеп бирде. Ул да бетте инде. Менә мин үзем мәсәлән аны җәллим әйтәм бу һаман интегә утырадыр мичә. Ул мин менә яратам мич каршында утырга пич ягырга. Шунда мин аннан ләззәт алам. Аннары күзләрем ачыла дип үземне внушать итәм мин. Элекке кешенең күзе яхшы күргән бит. Берсе дә инә саклаганда күзе кимәгән. Миндәген хәзер әле күзлекне саклы инәне сакмый күзлексез. Име? Чөнки менә мич каршында, ялкын каршында мин яратам утырга, хыялланырга. Шул мич ягып рәхәтләнеп шунда утырам мин. Әле ачуланам да ник яктың әйтәм үзем ягадырым бит инде дип. Менә шундыйрак инде безнең. Алай теге син моны эшлә, ник моны эшләдең, булай иттең дигән юк. Кирәк икән савыт сабанда юа, ашарга да пешерә. Безнең теге син мин дигән юк. Андары минем инде бүтән эштә юк инде. Эштә юк инде. Аяклар авырткач инде бик булыша инде миңа. Ялгызлык бит ул депрессиягә да илтә, авыруга да илтә. Менә ничек көрәшергә шушы халәт белән? Ялгызлык белән көрәшер өчен мин ничек көрәшәдерим?
bir hüner табырга кирәк. Менә мәсәлән, менә бу менә бу шигүләрне инҗе белән шигәдер мендерләр төрле кешеләргә бүләк итәдер, шигеп име. Маса нине шикте, маса Иванның апасы безгә бүләк итте пар мендерләр шигеп. Менә бу матур иттереп әйе. Урында кизләре тегәдер име. Берсеннән берсе матур итеп шундай. Ул күлмәкләренә дә үзе. Күлмәкләренә мин әлләсе эшләтеп бетерәм теге. Уйлап нитеп кеше теккән күлмәк миңа ярамый ул. Менә моны да үзем шиктем мин мәсәлән шигәм. Аннары менә миңа кибетнеке бусы ниләре шамы инде бизәнү әйберләре. Менә булар диңгездән кайткан ташлардан мин аны үзем ясыйм алкасында, монсында үземнең бер ташларга мин нитәм. Менә бу көч бирә торган һәм менә мин моны нишен кидем, зритель сине караучылар, синең укучылар арасында миңа ямьсез күз белән карамасыннар дип, бу саклый торган таш инде бу. Вот шуңа күрә мин моны кидем буны. Тигровый глаз бу. Әйтегез әле, менә ничә еллар айрым яшәргәч, сез очраштыгыз. Ничек булды беренче тапкыр очрашугыз? Бу инде 41 елдан соң мин моңа яздым. Әйе. Кунакка чакырам бит ул сезне Себергә. Юк, мин аны чакырдым башта. Мин аны 1 ел чакырып яттым. Әйдәм әйтәм, кайт. 15-нче елда чакырдым. Мин 15-тә чакырдым. Әйдә кайт, мин әйтәм, бергә монда торабыз. Минем балаларым әйтәм китеп бетә, бер үзем калам, бергә яшәрбез дим инде. Ул һаман оялып яткан кайтмыйча, мин әйтәм, яра кешесе бардыр инде, ярар яшәсен шунда дип күңелемдә төшеп китте, аннары кисәк кенә авырып киттем. Шуның кисәк кенә авырып киттем дә, мин 18-нче елларда индеме, моңа яздым. Мин әйтәм, мин үләм ахырсы әйтәм, анда менә Казан тирәсендә булсаң кирип чык, бер үлгәнче күрәс килә дип. Шуннан кайттымы Иван дәдәй? Юк, күрәсем килә дип. Бу һаман куркып ята бу, засурный артистка бит ул дип. Мин әйтәм, әйдә кил ди. Бай әйтә, ну без бер сәгать звонит итәдек. Бер сәгать яшәбез. Моның акчасы бетә. Ага, Кәсимәнең акчасы бетә дә звонит итә. Минем шул сразу ниде портес төбендә автомат. Хәзер төшеп салам тиз генә тапочка киям дә төшеп 500 сум салам да опять төне буе. Сөйләшәбез. Гел телефонда утырдым. Аннары бу әйтә, әйдә, мин килеп китәм ди март айында. Акча салып әйтәм. Һәр 18 мартта аны баргач инде кыз вакыттагы безнең заманда бит җегетләр артыннан йөрүче гыя. Һә үземнең нидертәге гордысына ниме инде имеш мин моның акчасына барырга тиешәм. Акчаны салмыйдым, киләм. 3 көн эчендә җыендым да Себергә китеп бардым. Нижний Вартовскийга 3 көн эчендә җыендым. Балалардан рөхсәт сорадым, группадашлардан, бергә укыган университет журналистлардан. Эй, Тәслимә, инде ул яшьлек хыялы гынадыр. Син нәрсә уйлап барасың суганда, күргәченнән күңеле кайтмасмы дип. Картайган бит инде син дип тә әле әйткәннәрдә. Син инде ул аксак аякларың белән кая барасың дип әйтүчләр дә булды име. Менә чыктың да киттегез. Әйе, килеп төштем инде. Самолетта курыктым инде, самолетта бик шарда яратмыйдыр инде мин. Мәйтәм, и Ходаем берүк мине саклай инде, Ходаем дип ел буе укып бардым инде. Шундан килеп төштем дә каш алды инде матур итеп ак чәчәкләр ярат. Нинди чәчәкләр яратасың дип сораган, ак чәчәкләр дигәнем. Хризантемалар белән име, матурны әйтеп каш алды. Шул китүдә никахта укытып кайткансыз дип иштем. Әйе, Нижний Вартовский мәчетендә никах укыттык. Рифат Зарипов. Рифат Зарипов концертка кавыштырды безне. Ул вакытта Рифат Зарипов шунда килгән булган. Концерт белән килгәндә без билет алдык та инде. Сабалар моны хәбәр иткәннәр моңа. Мин сабага язган, Рифат килә бүген дип. Объявляет Тәслимә Низами менә монда залда утыра дип. Әйе, мәхәббәт җанына килгән ди, алар ди кавыштылар да, әйдә бер үштер яшыларны. Сәхнәгә алып чыгып, шампанскилар ачып. Шампанскилар ачмак без бирдекне инде. Менә сез кавыштыгыз, никахыгыз булды, 3 ел бергә торасыз Казанда. Иван дәдәй Казанга килде, шулай бит. Менә сүз дә чыкты бит. Алар бары тик хайп өчен генә өйләнештеләр, аерышалар дип күрәм. 3 ел әйбәт кенә яшисез. Ничек менә картайып дип әйтгәндә, өлкән яшьтә өйләнешкәч авыр түгелмесең, характерлар формалашкан. Ой, мин менә күз алдымда. Белмим, менә без ничек дә туктап Тәслимә Пирпой. Менә йоклап китәбез без, име. Бер-беребезнең бурыннарыбызның терәлгән. Мин дә храп иттем, Тәслимә дә храп итте. Без бер-беребезне ишетмибез.
Тәсиме. Яраса, мигенде. Çıkkın. Sorayım da bütünüzün söyleyeyim. Сезнең бәхеттән көнләшүчеләр дә бар дип ишеттем. Vardır. Бардыр инде ул. Бәхеттән көнләшүчеләр дә бардыр. Ну көнләшергә ярамый кеше бәхетеннән. Менә берәй-берне онытмаска кирәк. Кеше бәхетенә шатланган кешегә үзенә дә бәхет килә ул. Кеше бәхетеннән нур алырга кирәк. Кеше бәхетеннән хозурланырга кирәк. Шуның белән кеше үзенә дә бәхет чакырып китерә. Бәхетне чакырып китергә кирәк аны. Бәхет килә ул. Ана Kulağından üstürüp koytar. Кулағынан сүрәп апкайтсаң да ярый, әйе. Тәслимә ханым әйтәләр, менә сез йокыдан уянасыз һәм Иван дәдәй тәмле шәйләр белән сезне йокыдан уята дип дөресме ул? Yok, Yok. Teslime navarot kaşlar pişirip Китә белән минеке дежурство име. Teslime уже... Мин Ул иртә тора, уже saat Мин 5'ten иртән тора. торам, мин манныйда пешерәм. Мин аңа гел каш ашатам, иртә белә ашказан авыртаның име. Шуңа күрә бер көн ашатмасам да лейме. Ашказан авырта инде дип, аш бик сирәк ашатып. Арагызда көнләшү бармы бер-берегезгә? Звир. Улда көнләшәм, мин дә көнләшәм. Шуңа әйтәм бит, әгәр без яшакта кавышсак, бәреп үтергән булыр бер-беребезне дип. Öyle. Ele gerek hazırında çıkıp yürüyeyim. Ele gerek bir üzümle kibitke de çıkarmayı. Maşına oturup düşüyor. Үзеңдә бел инде, үзеңдәгән. Монда урамга правилга чыксам да, күрше музыкларына күз салмадыңмы дип кенә торасың. Ничек бер-береңнең кадерен белеп яшәргә? Ничек Самый хыянәт главный, турында күп бер-берегә- яздылар миңа. Менә бик авыр проблемалар, менә көнләшүче, эчүче, аракы белән дус, ирләр белән яшәп, бәхетсез булган ханымнар да бар. Ничек үз-үзеңне югалтмаска, ничек депрессиягә бирелмәскә бу тормышта? Ой. Bir-birsine öpkelenişi. Ничек Яратып көләмсә кына. инде ул тормыш. Ну, булайын да анысы. Юк, мәхәббәт булганда им үпкә тиз уза ул. Без Biz әйтәбез. 5 minutка da 5 минутка biz 5 минуттан артык сөйләшмәй тора алмыйбыз. Bu teslime özünükin jingaydı ol barabir. Biz. Nişek жылап bulsa da. Әле кайчак син җиңәсең. Иван дәдәй бүләкләрне бирәме? Еш бирәме сез? Ой, мин чәчәк алдырмыйм инде, акча бетереп бирмәм, монда җиткән яш чагында биргәнендә дип. Akşam bilen benim teslime komanda etti. Әйе. Böylegen de bütünsünü bize ola. Әйе, шуңа күрә алай теге мин алтын яратмыйм. Менә күреп торасың бит. Чәчәкләрне торы бик алдырмый ул. Ага. Аннары мин даже концертка чәчәк күтәреп килгән кешенең дә акчасын җәлим. Нәрсә мескен билет алган бит инде бу нәрсә чәчәк күтәреп килгән инде Ул дип. ана әле 8 Мин аны martda бакча тутырып үстерәм, английский розалар алып кайттым. Мондай чәчәкләр алып кайтма тегендейләрне алып Әйе, кайттым. күрсәтерсең әле нитеп английский роза алып кайтты бу 3 елга безгә. Бакчага утырта торганнан. Мин 22 урамны, бакчаларны, Бөтен бөтен дөньяны тутырып чәчәк үстерәм, но бер чәчәкне өздермим мин. Мин шул хәлне яратам, табигатьнең менә шулай үзенең бизәлүен. Рәхмәт сезгә. Менә сезнең бергә тора башлавыбызга 3 ел шулай ук сезнең бит әле юбилей вакытыгызда килеп җитә. Әйе, шул. 65 яшь. Ничек Әйе. уздырырга җыенасыз һәм китапта чыккан дип ишеттем. Иван алып килер китапны. Без инде Аллага шөкер менә рәхмәт балаларга, Иванга рәхмәт. Шулай ук Наталья Железных, мин бит инде нота яза белмәгәч, бөтен җырларымны нотлап язып бирде. Менә бик матур иттереп. Китап чыкты. Монда сезнең шигырьләрегезгә язылган җырлармы? Юк, монда кушылган җырлар да бар. Кемнең шигыренә, минемки, кемнең көенә минем шигырь, андыйлары да бар. Менә монда сез ничә яшьлек фото менә монда? Менә бу Иван армиягә заткан вакыт, 21 яшьлекләр, 17 яшьлек шуны вакыт. Әйтәләр, Иван сезгә өйләнгәч, сезнең чәчәгезне кистерткән һәм шушы яшь вакытыгыздагы прическа ясагансыз дип. Менә шул прическага кайттым инде, шаганмысың шуңа? Маримати. Маримати дип билгеләр мине. Yaşa. Менә шул прическага кайттым хәзердә. Юбилейны кайда уздырырга уйлыйсыз? Бер ресторанда гына концерт куярмын дигәнем, концертлар куясы килми, чөнки саулыгымны карарга җыенам быел. Операциялар әле алда тора, берничә операция, аякны да карарга кирәк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә ярдәменнән ташламасын. Яратыгыз, бәхетле булыгыз. Аннан соң инде сиңа сеңнем уңышлар телибез. Караучыларың булсын, син шундый ихлас күңелдән оештырасың тапшыруларыңа.
Молодец, рәхмәт сиңа. Һәм инде барлык безнең интернетта утыручыларыбызга дагы сәламәтлек телик, бәхет телик, сабырлык телик. Бәхет канаты сабырлык дип өлкәннәр тикмәгенә әйтмәгәннәр. Әсин анат, әйдә, оныталсың.